Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ахсанун наси қираатан аллази иза раайтаху яқрау хасибтаху яхшаллах." Коръан укыган кешеләрнең иң яхшысы Коръан укыганда син аларны Аллаһтан курыккан хәлдә күрәсең. Син аларны Коръан укыганда Аллаһтан курыккан хәлдә күрәсең. Күп кеше бу сүзләрне ишеткәчтен уйларга мөмкин. Ничек инде Коръан укыганда Аллаһтан куркып була ди? Ничек инде син аны Аллаһтан ничек моны аңларга? Ничек моны аңларга? Коръан укыганда Аллаһтан курка. Шулай Коръанның матурлыгы белән гаҗәпләнә. Гомумән Коръаннан ләззәт ала. Бар тик Коръанны гарәп телендә укыган кеше генә. Аллаһ безгә үзенең китабында Коръан мөгъҗиза. Коръан Аллаһның бер мөгъҗизасы, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямга биргән бер мөгъҗизасы. Һәм бу мөгъҗизаны аңлап була бары тик гарәп телендә укып кына. Коръанның тәрҗемәсен укып, рус телендә булсынмы, татар телендә булсынмы, инглиз телендә булсынмы, кеше аңлый алмый. Бу Аллаһ җибәргән мөгъҗизаны, Коръанның матурлыгын тәрҗемә укыган кеше аңлый алмый. Һәм син Аллаһтан курыккан хәлдә күрәсең Коръан укыганда. Ягъни инде аның гаҗәпләнгәнен күрәсең Коръан укыганда, бар тик гарәп телендә. Гарәп теле белүче һәм гарәп телендә укыган кешене генә. Һәм күбез шулай ук бүген Коръанның матурлыгын кешенең тавышыннан бәяли. Һәм намазларда күп кеше әйтә, менә ул матур укый ди. Менә бу кеше матур укый ди. Ул аңа ничек бәя бирә? Ул аңа ничек бәя бирә? Бар тик аның тавышыннан гына. Күп Коръан укучы кызганычка каршы Коръанны матур укыса да, ләкин аның мәгънәсен аңламый. Ул хәтта нәрсә укыган аңламый. Моңа мисал итеп китереп була шигырь укучыны. Аллаһ барлык мисаллардан да олы. Ләкин әгәр мәсәлән әйтик, бер кеше шигырь укый ди. Һәм бу кеше шигырь укыганда бераз сугыш турында укый башлый икән, я бер инде кайгы турында укый башлый икән, шатлыклы тавыш белән укый, я көлә. Шәм шулай киресенчә бәхет турында укыганда, уен көлке турында укыганда җылый башлый. Тавышы кылтырый башлый. Матур була моның укуы. Хәтта тавышы белән матур укыса да, бу кеше матур укыймы? Тыңлап торган кеше әйтәчәк, бу бер нәрсә аңламый диячәк. Шулаймы? Шулай Коръанны нәгән. Кызганычка каршы күп кеше Коръанның мәгънәсен аңламый. Һәм син аны күрәсең, һәм син аны ишетәсең. Аллаһ ут белән, газап белән куркыткан аятләрдә ул шатлыклы тавыш белән укый Коръанны. Һәм Аллаһ җәннәт белән шатландырган, үзенең әҗер савабы белән, бәхет белән шатландырган аятларда киресенчә синең тавышын кылтыраган хәлдә күрәсең. Чөнки бу кеше Коръанны аңламый. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Коръан укыган кешеләрнең иң яхшысы диде. Коръан укыганда син аларны Аллаһтан курыккан хәлдә күрәсең.